Сәлем. Қаралы, әнесі біздің ашарға бір нәрсе бар ма ол? Біз бит іште, не сөйлейсің сен? Шул, әлі яры ашап іші тұрған іште біз. Сәйеме, қазанны қыздырыр шақ жетті. Достар, сізне қызған қазанның яңа шығарылышында қайнар сәлемлейбіз. Сәлем. Іштеріңізні бір шетке қойып, ТНВ каналын қарағыз, біздің ярышқа қырылған шоуда бірәр команданы рахаттанып әрләгіз, икенчісін мақтағыз. Мақтауларны яратамдасың инде. Әкім яратмай, мақтауларын кетіп, тапшырыны башлайық. Сіздің біле мен Лейсан Гимаева. Һәм мен Булат Бәйрамов. Һәм студиябызның қонақлары матур, жырлы бар. Татарстанның ат казанган артисты Марат Галимов һәм оның хәләл җефете Ленара Батталова. Қаршалығыз бүгінгі қонақларымызны. Марат, Ленара, рәхмет егіз. Сәлем, Ленара, сәлем. Жеңәбіз, Привет. Саулармысыз. Саулармысыз. Исән сау келіп жеттіңіз ме? Сіз үйде құман ұшырашмайсыз ма әлі? Көрген жоқ. Жоқ. Ол сенің қатының. Таныш бол. Матур екен менің қатының. Ирең. Сәнсіз. Бүгін сіз біздің білән, Марат, біз бір командада, алар бір команда, біз... Бүгін сіз ир білә хатын түгел, біз бүгін күндәшләр. Біз сенің білә бір командада, алар Булат білә Марат бір командада, һәм бүгін біз... Әйдәгіз ғойләрден ярышабыз. Yok, Марат. Yok, biz икеу бір команда, біз аларны хатының сағынған, көрген yok деп. Шулайды шу. Бізге бүгінгі биремні бирер үшін, һәм енді сыңнан бізні хüküm етер үшін, біздің шеф-поварында шақыра керек. Аш-су ұстасын, шулай бит. Әйдәгіз шақырыйық әлі. Һәм енді қаршалығыз аш-су ұстасы бик көп кулинар шоуларда, фестивальләрдә ярышып, катнашып, финалға барып жетіп, һәм енді җиңүләр яулаған Лейла Кашапова. Лейла, сәлем. Келіп жеттік, Мен сізге конверт білән келдім. Бұл конверт ішінде сіз әзірлеп пішірге ризықның фотосы. Ашып қарарға ярамай ме? Бұл конвертні тапшыру ақырына қадар ашып қарарға ярамай. Сізге берілген продуктларны қарарға. Ярай ма? Ингредиентларны. Бисмиллах. Ого. Менә шушылардан фантазиягызға, башығызға. Направляющий сұралар берге араймы? Аш бұларға тейшін, второй мы или салат? Менә сіздің нәрсеге фантазиягыз жете, нишек уйлайсыз, экстрасенсорикағызны ішке жегіп, оғырдан бәйе берерге келіп жетем. Яқшы, мұнда су бар демек шулпалы. Шулпалы нәрседір болашақ. Блендер yok енді. Мұнда блендер болмаса, болса кім біле бәлкім. Лейла, бек сұрақмат. Сіз ойлағыз, ярар ма? Мен келем. Рахмет. Бек сұрақмат, семілен әлеге соғылашып тұрабыз. Марат, біз башlayбыз ма, қыздар башасын ма? Мұнда біраз кеңесшілер керек. Әде қыздар, әйтсеңіз. Ленара, достым, давай, нәрселер әзірлейбіз. Бәрәңге, суған, тауық еті, оқмай, сыр, гүмбә, тұз һәм бұрыш, һәм шулпа. Шулпа түгіл, су кәстрөлге салынған. Гүмбе ашыбы бұл салат мекен енді бұл бірер. Бәлкі ол ашта түгілдір, шул грудинканы пішір ішін гіне қойған бәлкі әйбердір ол. Бәрәңгіні? Бәрәңгі білән тауық? Бәрәңгіні Марат қашатабыз. Шикілі әлі ярата? Әйбәт бұл да әлі бұл Марат қашатабыз деп білмәгәнем ши бәрәңгі ашады. Салат ма, аш ма? Бір фикірге келік те. Аш болсын. Eyde oş bulsun. Oş bulsun. Marat bizdeki nerse bula. Yarar kızlar oş pişirirler. Ну bu скорее всего oş bulurga тиеш. Ну kızlar oş pişirgеш biz давай салат ясыйбыз. Салат. Да. Булар Жульен саларга пиширген мындай бир жок ойнайбыз. Yok таба бар, неше булмас безнең табада бар. Ну салатка мындай ингредиентлар жетеп этми. Конечно, бирәр теге ананас булса вообще булыр. Африкадан тиз алып Бәрәңге урынына ананас булса вообще машин салат Майонез белән майда юк бит. Майонез белән майда юк да. Башланды Маратның. Ну ярый, давай аш булсын инде. Майонез булмагач. Сине Жульен ярата дип иштек шул. Әйдә без Жульен. Жульен? Жульен ясыйбыз. Кая ясыйбыз аны? Білмейм яны кая саганы. Ләкин нәрсәдә булса килеп чыгарга тиеш инде безнең. Бу Булат Трисин Жульен ясыйбыз. Юк, син әйтәм монда син. Син ярдәм итүче генә Марат, яме? Безнең ярышыбызны башлыйбыз. Ахырына кадәр карагыз, кем җиңәр билгеләрбез. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы әлеге искиткеч шәп табаларны, казаннарны һәм кастрюльләрне сез аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз яисә интернеттан заказ бирегез.
Я, дусларым, безгә эшне башларга кирәк. Ана кемдер инде перчатка кия башлады. Марат, Ну, менәм да кастрюльбә булгач, бу аш булырга тиеш. Ну, без кабатланмыйк, давай не ясыйбыз, второй ясыйбыз. Менәм да каран ди күп кеше утыра, ашатабыз барсында. Син кыздырмакчы буласың? Да, инде кыздырабыз, таба бардыр бит. Марат, брат, мен шундый яратам кыздырган әйбер. Тотындык. Без сезгә дуслар, әйме? Нәрсә? Без сезгә мәкаләләр әзерләдек. Без мәкаләнең башын укыйбыз. Сезгә мәкаләнең ахырын әйтеп бетерергә кирәк, яме? Мәкаләләрнең иң матурларын сайлап алдык без. Иң матурлары. Агачны яфрак бизи, кешене нәрсә бизи? Эш. Дөрес, хезмәт бизи. Хезмәтне эшәе дөрес. Ленара Сима, ашның бәрәкәте нәрсә белән диләр? Кем белән? Ашның бәрәкәте кем белән менә? Менә сиңа киләләрме? Якшәмбе көнне, шимбә көнне кемнәрдер? Сезгә шит кешеләр менә киләләр дә кем булалар сезгә өйгә килгәч? Кунак. Әйе. Киләсе мәкаль Маратка. Кыйга төкермә. Кайтып нишләрсең? Эшәрсең. Дөрес. Кайтып су эшәрсең. Мактап йөргән кунак нәрсә алдына килә ди? Мактап йөргән кунак, гел кунаклар турында монда. Мактаган кеше нәрсә алдыннан килә? Менә син ашадың, эчтең, ахырдан киләме, алдан киләме? Ленара, а? Мин мәкаль остазы түгел, Марат җавап бирә. Остасы да түгел. Подсказкаларны кара инде, менә нәрсә алдыннан килә? Хәзер нәрсә пешермәкче буласыз? Аш. Әй, менә бит. Әйе, мактап йөргән кунак аш алдыннан килә ди. Марат, урманга утын ташылмый, кыйга нәрсә салынмый? Урманга утын ташылмый, кыйга Су салынмыйдыр инде. су салынмый, дөрес. Һәм инде җиңел Ленара тыңла. Ашыңа ни салсаң, нәрсәңә шул чыгар ди. Менә күрсәтәм. Ашыңа ни салсаң, Мин күрсәтәм. Әйе? Кашыгыңа. дөрес, ашыңа шул чыгар ди, дөрес. Дөрес. Менә безнең оста кунакларыбыз бөтен мәкалә җавапларын белеп баралар. Я, дусларым, безнең сорауларда бар, мәкаләләр генә түгел әле монда. Табан кабызабызмы? Табан. Ничек кабызабыз булай? Караса, син бит әле безнең тапшыруга икәүләшеп килгәнегез юк, әйме? Кызатырсың. Ленара, мин башта синнән сорыйм әле. Марат иде әйтеп пешерәм, ул миңа бик оста теге кулинар икәнен беләм. Пешерә. Ул пешерүне ярата, ләкин ул бөтен өстәлне тутырып бетерә менә шул тегене белән. Рилсарда бар бит әле Син кызы. каян беләсең? Син каян Беләм инде мин аны. Кунакка барган. Без Марат белән кыстати менә монда хәзер бер кичкә генә ремарка. 2001-2 елда Яңа гасыр каналында ТНВда баручы яшьләр тукталышында без Марат белән беренче тапкыр очрашып, тавык пешердек, әйме? Хәтерлисеңме? Әйе. Юк, хәтерләмәй дә дигән була. Хәтерлим, хәтерләмәсен Мин инде. пешердем, Булат как Мин обычно карап тордым торды. инде. Мин пешергән кеше кебек кыландым. Ну, дөресе шул. Ну, гөмбәне шәп турый. Кара әле уже турап Карален тапкан чыкмады. бәрәңгене. Уста Динар, икәнлеге. идә пешерәме? Пешерә. Нәрсәләр пешерә, нинди фирменный ризыклары бар Маратның? Ул әйе пешерә, ул әйе ярата. Итне ниндидер берәр варенье белән бутап ашарга. Варенье? Әйе, варенье белән дә бутый. Әле нәрсәләр белән? Китана. Соуслар ясый димәктер. Соуслар да ясый, ул мәш китерә, ул аннары кухняны жуасы гына була. Пешерү аннан җуырга син, ну, ярый инде бу теге бик гадел миңа калса. Син пешергәндә савыт-саба җуамы? Сорасаң жуа. Сорамасам да жуам. Әйдә Бигрәк тикән бит әле, әйбәт икән Мараш. синең ирең, минеке юмый. Мин сорыйман, сез ничә ел эстрада кайныйсың, Марат? Менә Менә 1 сентябрьдә булды 30 ел сәхнәдә булуыма, йөрүемә, йырлавыма 30 ел әйе. Бу иң беренче Казан җегетләре. Зәйутлар җыр һәм көлке театрында башладым. Мин Зәйдә безнең бары театр профессиональный. Зәйутлар җыр һәм көлке театры. Шунда мин водитель дә булып эшләдем, диджей булып та эшләдем. Скетчларда да катнаштым, җырладым да. Уазикта шунда 5 ел эшләдем. Синең профилең бик киң икән, әйме? Әйе, шуңа күрә әгәр тегене җырчы булмасам, мин любой һөнәргә нидәм? Ярый инде. Яраклашам, әйе. Ага, Ленара син. Эстрадада сәхнәдән ничә ел? Ничә ел җырлыйсың? 2008 елдан бирле. Сез бит әле, кара әле, эстрадага килеп кергәндә, син әле дуэт буларак җырлый торган идең, әйме? Нинди сәбәпләр аркасында шул дуэтыгыз сезнең таркалды? Юк, дуэт түгел, беренчедән ул трио иде. Без трио идек. иде. Әйе. Башта. Әйе. Аннары
Өченче кызыбыз декретка киткәч инде без икәү генә калдык. Аннары гомумән бездә таркалдык. Менә шулайрак. Сәбәпләре әйтеп тормыйбыз, яме? Әйтмәйбез, әймсез белән. Юк, без ашарга пешерәбез. Ярар. Ярар, аңладым. Каралы, син бит әле бәйрәмнәр оештырасың. Менә шушы бәйрәмнәр оештыру кашан шушы эшең башланып китте һәм каян килеп, нигә шундый эшкә тотынырга уйладың син, гомумән? Дөрестән әйткәндә, үзем дә белмим ничек килеп эләккәнемне. Мине анда чакырдылар. Менә шундый компания бар. Безгә кирәк татарча программа җыя торган бик көчле кеше дип инде. Мине шулай чакырдылар, мин анда кирдем. Син бардың, мин кеше чакырган дигез ба? Менә шулайрак кирип киттем инде мин 2016 елда. 16 елдан бирле инде, демәк, синде Хәзер үзеңне тәҗрибәң бар, үзеңнең. Мин үзем генә түгел, без минем дус кызым белән бергәләп. Бергәләшеп эшлисез. Компаниядә берничә кеше инде демәксез. Әйе. Син бит Оренбург өлкәсеннән. Мин Оренбург өлкәсеннән. Ул якларда сөйләм теле безнекеннән бит күпкә аерыла дип беләм. Менә шуңа күрә мин мәкалләрне белмим дә. Чөнки безнең татар теле атнасына бер тапкыр гына керә иде. Һәм без ул вакытта китап кына укыйдык. Шулаймы? Татар теле дәресендә. Татар телендә укыган минем бердән-бер китабым Әлиф-ба дигән. Китап укыга шәйбәт инде ул. Әйе, китап Юк, ук. син шуңа интегеп торма, безнеңчә сөйләшергә тырышма, үзеңчә сөйләшеме? Бармы аларда мәсәлән, сездә кулланган сүз бездә кулланмый торган. Мин хәтерлим, мин килдем дә дус кызым Казанныкы иде. Әйе. Сөйлим инде әйтәм, миңа плавник бирдем, ул әйтә. Нәрсә? Бездә андый сүз юк. Әйтәм, ну бездә дә юктыр инде шул. Ничек дип әйтергә? Русчаланып биткән дип әйтим. Половник. Половник. Әйе. Шумыш. Әйе, муен дигән сүзне гомумән белми идем мин. Ул бездә бугаз. Бугаз? Бугаздан аябышты диләр, әйе. Муен. Тагын нинди сүзләр бар? Ну, җе белән сөйләшми идем мин. Җырлыйм түгел, йырлыйм. Бездә менә җыны кулланмыйлар. Алайса сездә булай бит инде, бер мәкаль бар, име? Ир, баш, хатын, бугаз. Ничек шәп яңгырый, я? Монда теге бер хәрефне алып атсаң, хатын бугаз килеп чыгар, әстәгъфируллах. Карале, син соң вакытта бит әле Василий Вагизов белән дим. Бик матур җырлар башкарырга хезмәттәшлек итә башладыгыз. Әйе. Дини җырлар, әйе. Менә Шул турыда берничә сүз дип. Без дин җырларын җырлыйбыз. Без музыкаль форматларда инде тавышка, тавышка гына. Монда инструментлар юк. Инструментлар юк, әйе. Ну, без инструментлар белән дә җырлыйбыз. И тавышлар белән генә эшлибез күбрәк инде. Чөнки дин буенча кемгәдер теге музыкаль инструмент булырга тиеш диләр, булырга тиеш түгел диләр. Һәм инде теге аларны инде хөрмәт итеп, аларда инде җырларын тыңласыннар. Әйе, шул элек бит инде безнең әби бабайлар мөнәҗәтләр җырлады бит инде. Без просто инде профессиональ дәрәҗәдә сәхнәдә тавышларга бүлеп эшлибез менә шул. Аңлашылды. Игәдә кайтып җырлыймы ул шулай Ленар? Иде ул наоборот мине тыя җырлаудан. Нигә? Ял итдиме? Юк, җырлама әле, ди. Соң бит иртәнге 4-тә кем җырлап ята инде диктофон кабызып? Ишеттеңме? Инде Марат бит ул төнне дә Җырлый. Җырлар җибәреп кенә тора. Син студияң идә түгелмени? Юк, юк. Аллага шөкер, идән китте ул студия. Шуңа шулаймыни ул. Безгә бит аннан килеп ирешә. Хәбәрдар ул җырларны 3-тә дә җибәрергә мөмкин, иртәнге 3-тә, 2-дә дә, 4-тә дә. Безгә бик җыр шаганы Маратның. Без аны алырга бик кыймадык. Ләкин без ул җырны гел җырлап йөрибез. Куян турында. Куянчык. Әйе, куянчыклар турында җыр бар. Маратның. Төшерегез. Марат, мин әгәр дә булай эшләсәм, беләсеңме, миңа икенче таба белән хатын ягына ишеп киләчәк. Ничисең син дип. Зачем? Янәсе кашык юк мәллә дип менә ди. Менә ул теге кашыкларны кемгә әзерләп без? Юк, Марат бик яхшы, бик матур. Бик яхшы. Марат Ленара, сезнең яшь аермасын күп микән дә беләбез. Күпме? Сизеләме 13 яшь дип беләм мин. Ашыгызны кайный. Ашыгыз буламы булачак. Саминаны. 12, мин 12 яшь дип беләм, топтар 89, 77. 12 була бит инде 13. Ага. 80. Атып сорау инде. Ничек уртак тел табасызмы? Идә сугышып бетмисезме анда? Идә күрешкән юк. Мин эштә ул студияда. Туктар, сезнең бит балагыз да бар. Ул баланы кем карыйсың? Әни. Аллага шөкер кешеп кайтты бүген. Шулаймыни? Эй, бала. Шинкасы бар.
Әтине дә, әнине дә күрмей дип. Яра баланың 2 талантын, 3-4 талантын әйтеп узыгыз. Музыкага хәвәсме? Хавас. Биюгә, Биюгә да хавас. рәсем. Ой рәсемне ярата, потому что Ленара тоже ярата рәсем ясарга. Үлә рәсемгә менә нәрсә сөендерде, менә китаплар үзе заказывай итеп, һәр бит инде Китап укый башлады. дөнья кызык бит. Китап Юрисе нәрсәгә юк. укыган беләсеңме? Ул теге Чөнки гаиләдә бер кеше китап укый, ул кем? ул мин. Һәр бит дөньясы шундый, йөрергә дә кирәк түгел. Интернетта заказать итәсең, өйгә китереп Әйе. Вообще махым. Сез белмәгән булсагыз. Я дуслар, безнең булайрак була эшләр. Кызларның монда хәзер салаларда, шулай бит шулпага. Барысын булгаталар, ашлары әзер. Безнең инде тавык ите белән бәрәңгене генә кыздыр баласы калды да, шулай ук эшебез тамам. Без сезнең белән дуслар уенга күчәбез. Тапшырыбызның уртасы җитте. Безнең уенга күчер вакыт. Менә без сезгә хәзер шушындый борчак белән бутылкалар әзерләп куйдык. Аның шартын, кагыйдәсен Булат Бәйрәмов аңлатачак. Рәхмәт сезгә, Лейсан Гимаева. Хәзер булайрак булачак, дусларым. Без чиратлашып сезнең белән 1 минут эчендә сез менә хәтта кашчысында бирәм, ишемәгә менә бу борчак пакетым. Менә бу шишәне тутырырга тиеш буласыз. Менә булай итеп тутырасызмы, булай тутырасызмы? Иң мөһиме, 1 минутта өлгерергә һәм иң мөһиме аз борчакларны монда кыярга. Яме кемнең азрак кыйлган һәм кем тизрәк өлгергән тутырып, шул җиңүче. Әйе, җөйлә. Кем беренче тутыра, шул җиңүче. Кырыйга бик аты тутырмаска, әйе, төшмәс. Тукталынча булай дисен син. Без сразу гына бирешмибез. Бирешмәсен. Кем башлый? Кайсыгыз башлый? Марат. Марат башлыймы? Син ризамы, Марат? Да, конечно. Әзерләп куй үзеңә башлады. Менә кичеп үзең ачып куяме? Үзең ачып куясың, үзең әзерләп. Күрдеңме, оста кеше. Каян башлый. Әйдәле. Кинарсын карап тор, ярый карарга, яме? Подглядывать можно, да? Әйе, можно. Так. Әзерме? Тота. Әзер, әйе. Так, без әзер булсак, мин секундомерны җибәрәм. Марат әзерме? Мин әзер. Да, Марат, все, давай. 1, 2, 3, киттек әйдә. Әйдә, Марат, бик акрын, бөтенләй төшми. Нисәсен синең каясың? Ашыкма, ул безгә Китте, әйдә, Марат. Күпме калды анда? Әйдә, рекорд куй, рекорд. Вакыт күпме калды? Тизрәк булса яхшырак, Марат, тизрәк булса. Әгәр дә син әйтәм бит 20 секундта булса, аңа инде 18 секундта тутырга кирәк булачак. Азрак кыйырга кирәк бурыч тим борчакларны. Борчаклары читкә кыйла башлады. Ай, Марат, әйдә, Марат, әле вакыт бар. Ну, Марат, бераз гына тизләнергә кирәк, аз гына. Хәзер 1 минут тула бит, нәҗә тутырып бетер инде син аны, ничектер. Ничектер син аны монда имәскә дигәндә менә бераз бушат. Марат, 15 секунд калып бара. Әйдә, Марат, 15 секундта. Ну, Марат, 15 секунд калды. Әйдә, Марат, 10 секунд. Тутыр. Марат, тутыр. Әйдә, кыйлса кыйдыр, тутырып бетер, тутырып бетер. Марат. 3, 2, 1, стоп. Булды, стоп дидем мен. Марат, мин сине өчен җан аттым. Ну, арасына тут не кайдыр менә мондарак иде. Юк, алай түгел. Ярар, торсын шиттәре, ярар, торсын менә. Без карарбыз асын, чагыштырырбыз. Ленара, син әзерме? Син әйдә, башта кушай кисеп куй. Ничек кирәк? Я? Әйдә, әзерләп куй, яме? Ленара, синең бәлкем үзеңнең ысулың булыр. Әзер каттырга кирәк. Әйе. Ленара, син әзерме? Әзер. Син әзер булса, минем секундомерым әзер. Лейсан Гыймаева сиңа җан Мин дә атып торачак. 1, 2, 3 киттек әйдә. Ленара! Менә ничек кирәк, күрдегезме? Алай эшләргә булай да, Ой, что ли? молодец! Алай булай да, что ли? Алай эшләр не можно? Кичә китмә! Allah! Линда, молодец! Марат, 22 секунд. Өйрәнегез. Хатыны туктата, карыйса. Юк инде, юк. Ну, борчаклар саны буенча сезнең плюс-минус 1. Аны күбрәк. Безнең әле күбрәк тә калды сезнекенә Ну, ул бит караганда. тутырып бетергән. Тутырып Но, ләкин Марат, мин Ленара, бер командада. җиңүче! Бу бәйгедә Ленара җиңде. Ни өчен? Чөнки Маратның йомраннарның оясына су тутырганы юк. Әстәгъфирулла, син су тутырганы барбы? Йомран ашый бит. Мин бит Оренбур өлкәсеннән. Йомран кайткан сайын йомран ашыйбыз. Я, дуслар, булды. Шулай итеп бәйгебез тәмам.
Бурчакларыгыз пешкәнче, дөресрәге ашларыбыз пешкәнче, мин сезгә тәмле ризык әзерләп куйдым. Хәзер алып киләм, ям. Көтеп торыгыз, шушында гына торыгыз. Безнең тәмле дусларыбыз Суши Топ компаниясе аудитор өчен хәләл роллар җибәрде. Казан шәһәре, Кулгали урамы 8-нче А йортыннан. Аудитыгыз тәмле булсын, дуслар. Безнең тапшырубызга килгән кунаклар музыкаль күчтәнәч алып киләләр. Без беләбез, сезнең дуэтларыгыз бик күп, бик матурлар. Шуларның берсен җырлап күрсәтегез әле. Менә микрофон. Менә Марат, сиңа микрофон. Минеке мощныйрак. Мощныйрак. Китмәдең ялгыз калдырып, вәгъдәләр биреп киттең, яшәве йөрәк яндырып, шуңа да бигрәк читен. Юлымда синең эзләрең, сунда синең шәүлә, гөл сине эзли күзләрең, син яшерен йолдыз мәллә. Юлымда синең эзләрең, сунда синең шәүлә, гөл сине эзли күзләрең, син яшерен йолдыз мәллә. Ой, рәхмәт. Менә. Бүген сөйләшкәнең бит акапелла дип тора. Менә шулай була инде ул җәмәгать. Акапелланы башкардар. Бик зур рәхмәт сезгә. Яхшы, шәп булды. Хәзер инде без кабаттан үзебезнең ризыкларга күчәбез һәм билгелибез. Кайсыгыз бүген җиңүче икән? Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы. Әлеге искиткеч шәп табаларны, казаннарны һәм кастрюльләрне саларның фирменный кибетләреннән ала аласыз. Яисә интернеттан заказ бирегез. Безнең ризыкларыбыз пеште, Аллага шөкер, безнең ризык бик тәмле булды. Мин Маратныкы турында әйтәм. Мин ышанып калам, мин ашамадым әле аны. Кызларныкы аш килеп чыкты, шулай карагыз менә. Безнеке дә бик тәмле. Мин ашап карадым, бик тәмле вообще. Ашап карадымы? Бомба менә. Белдеңме? Ул сине гел шулай мактыймы, а? Менә бездә шундый кыздырылган ризык, сезнеке шулпа. Ярар. Әйдәгез, кайсыбыз җиңелгәнен, кайсыбыз җиңгәнен белер өчен шеф-поварны чакырыйк әле әйдә. Лейла Кашапова. Лейла, рәхмәт. Лейла. О, монда. Монда первый да второй да бар. Первый, второй, ике төрле әйбер. Мин айран бирсәм, Ста кыздырды ул аны карады. Каралмыш Алинарда оста пешерде. бал бирсәм. Алып китерсең. Башта зрительләргә инде. Тамашачыларга күрсәтәбез. Эх, Марат. Визуал буенча Линарны кыйнды. Я кулчабы. Әйдә, Алинар җиңде. Безнең команда җиң. Монда әйе. Бу гөмбәле аш уйланылган икән. Йо, Лейла, син башта кабып кара, әйдә, син ашыкма әле җиңүчене әйтергә, башта кабып кара. Ярар. Давайте аштан башлайын инде. Бәлкем бөтенне Тәмле. ашый торган түгелдер. Тәмле бит. Бик тәмле. Бик тәмлеме? Бик тәмле. Так, яхшы. Хәзер бу тоже бик аппетитно күренә. Син аны күрсәң, менә булай иттереп. Мин алай Эшләргә булдыра алмыйм. атадымы? Мин алай булдыра алмыйм. алмыйбыз. Мин инде үзем көтәм тапшыруның беткәнен тизрәк менә бу табадагы бөтен нәрсәне аша бетерергә. Бик тәмле бу. Күрдеңме? Ләкин бу бәйгедә җиңде Линарның командасы. Ура! Кызлар, молодцы. Марат, ничек кенә булмасын, син минем өчен барыбер җиңүче. Монда ризыкны булай торып, менә булай торып. Алар ашны алай пешерә алмадылар. Чөнки ашалай булмый. Рәхмәт чакырганыгызга. Молодцы, котлыйм. Лейла, бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Кайчан да булса безне дә җиңүче итеп игълан итәрсең дип ышанасы килә. Барыбер сезнең гаиләгә кайтып китә инде иптәшләр. Барыбер сезгә кайта. Әйе шул. Юк, мин булай итәрәм. Әйдә. Кызлар җиңгәндә бүләкне Лейсән тапшыра. Шулаймы? Әйе, тапшыру булгач, ярыш булгач, җиңүче дә бар, шулай бит, җиңүче булгач, бүләге дә бар. Җиңүче булгач, бүләге дә бар. Әйдә. Әйдә. Менә шушылай синең ышанычлы кулларыңа тапшырам. Тәмле ризыклар пешереп ашатырга язсың гаиләне. Әйе, кара булай иттереп. Күрдеңме, Маратка карап? Тагын бер тапкыр сәгать 4тә кайтып кара, диде. Бик зур рәхмәт. Мин барыгызга да вәгъдә бирәм. Маратка кайту белән шушы табада бер тәмле ризык пешерергә. Кайту белән дигәчтек. Так, Марат, син табаны куеп тор, Линар. Безнең әле монда Җәза бар бит әле безнең. Җәза бар шул, җәзасы бар. Кара. Җәза бүген булайрак, Марат. Син алфавитны беләсеңме? Башына ахырына хәтле. Юк. Кирегә? Юк. Кирегә тиз генә татарча иттереп укырга кирәк булачак, яме?
Татар алфавитын. Кашан башарга? Мен хәзер 1 Җырлый, 2 җырлый, 3 дип сәндә башлый. Җырлый. Әйдә җырлый укы. Әле булайча әйтеп буламы юкмы әле? Нама башлыйсың, я? 1 2 3 әйдә. Я, ю, мягкий знак, твердый знак, каты знак, щ, ш, ч, ц, х, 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 ф, у, т, с, р, т, п, п, н, м, л, х, туктале, ж, ж, ё, е, д, р, в, б, а. Хәзер яттан. Bu başından. Яттан. Рәхмәт. Шунда хәтлеген әйдә. Бик рәхмәт дуслар. Бу Бик шаярты булды. күңелле булды, Әлбәттә, бик бик рәхмәт күңелле булды булды. сезнең белән. Тагын очрашулар яссын. Саулык, сәламәтлек телибез, гаилә бәхете телибез, иҗат уңышлары телибез. Яме, тагын килерсез алар. Бик теләкләр сезгә. Яшәргә насыйп итсен, я Рабб. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. ТНВ каналын карагыз. Дуслар, шуның белән кызган Казан тапшыру бүген ахырына якынлашты. Алдагы очрашуларга хәтле исән сау булыгыз. Сау булыгыз! Күрешкәнче.